Башкорт аты халыкара фестивале быел 16 августта оештырыла. Елдагысы ул Баймак районында үтәсәк. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Илдар Шаяхметов, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре һәм Акбузат ипподромының ат спорты һәм ипподром тарихы музее хезмәткәре. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илдар Гендулович, Башкорт аты фестивале ул безнең халыгыбызның күптән көтелгән сарай ине. Бына инде ул быел 3нче тапкыр оештырыла. Һәм ул бына ни өчен мөһим ул безнең республика өчен, республика халкы өчен? 3нче тапкыр ошо исем менән үткәрелһә, мин аны хәзер инде 8нче, 9нчы, 10нчы тапкыр бәлки күп елдар рәтендә үткәрелеп, әзерләнеп килә дип аңлайм. Чөнки ошо Башкорт аты байрамына тиклем Терре Башкирия турнирлары үтте, Башкорт атына игътибар артты, республикабызга башлык рәвешендә хәбәр Ради Фәритович килгәс, игътибар айруса артты, терелеп киттек. Был халыктың күптән көткән өметен аклау, тормыш талабы, заман талабы. Башкорт атының йылкыһын атка ат сыйфатында үстереп, уны тормышта файдалануның бер күренеше, яхшы күренеше. Бuna һәр вакыт әйтә килдегез, Башкортстанда йылкы күп, аттар өйрәтелгән аттар юк дип. Хәзер шундый ситуация үзгәрәме? Үзгәрә. 2009 елда әйтелгән инде бу реконструкцияларга катнашкас эсенә кереп күргәс, йылкылардан күп, ләкин менеп йөрерлек аттарның әле сыйфатлы рәвештә булмавын әсенеп әйткән хүзем бар ине шундый. Ләкин хәзер ситуация көн талабы үзгәрә дип күрәбез. Игътибар арта. Был әле үсештең тәүге этаптары гына документ кабул ителде битендә Башкорт атын дөнья кимәлендә танынылар, аның документлары бар. Ул документларда иң зур һөнәрләрдән әлбәттә ул юридик һәм төрле тарафтан, сәяси тарафтан да уже тәкърарлап кабатланган Башкорт халкының кулында Башкорт аты. Хәзер безнең халкыбыз ошо үз кулында, үзе хаклаган, үз бабаларыбыз хаклаган йолаларды үзебез кулдан ычкындырырга тиеш түгелбез. Үзебез хакларга тиешбез. Бuna һез әйттегез, үзебез хаклаган йолаларды тергедергә һәм онытмаска тиешбез. Ошо йолаларды тергедү һәм онытмау максатында Башкорт аты фестивалендә бары тик сабыш һәм башка шундый ярыштар гына түгел, төрле осталарның да ярышы үтә. Нисегрәк гомумән тергедләргә тиеш ошо яһәттән безнең йолаларыбыз һәм башка эшебез? Атка карата әйткәндә, аттың амунициялары, эйәр өсендәре, дагаларынан башлап, тимер һәм башка детальләре, амуниция элементлары барыһы ла халыктың кулы аша үткән бит инде, халыктың зиһене аша үткән, халык мәдәнияте. Ул безнең тарихыбыз һәм тарихи хәтеребез. Менә ошоларны тергезү, ул берни тиклем бездә уның исендә кайнашып яшәйбез бит инде, хәрби тарихи реконструкция әйтәбез. Хәрби хүзен алып ташлахак, этно реконструкциялар булыр, сәнәгать реконструкциялар булыр, милли фольклор реконструкциялар булыр. Бу реконструкция тергезү ошо тормышты үзебезнең асылыбызга кайтуның бер күренеше инде ул. Ат безнең Башкорт халкының терелеп калган, бик борындан килгән Башкорт корты кебек данлыклы мәдәни уникаль күренешебез. Без аны хакларга тиешбез. Берен. Без ошо фикерләрдә әйткәндә, хәзер халыкара төрле ситил хүзләрендә катыштырып әйтә алабыз. Чөнки бу хәзер кешелектең дөньялагы Башкорт халкының тоткан урынын күрсәтүче кешелек цивилизациясындагы безнең билдәләребез, безнең тамгаларыбыз ошо. Без ошога ябышып алга яшәй алабыз. Илдар Гендулович, бuna эйәр өсендәр тинегез, әлеге вакытта улны эшләүче осталар, улман шөгыльләнгән кәсепчеләр һирәгәя бара түгелме арабызда? Ошолай саралар үткәрелеп торса, ул һирәгә эмас, чөнки һәр нәмәгә дәүләт карашы кирәк бит ошолай. Башкорт аты фестивале уга тиклем булган, Терре Башкирия фестивальдәре, ярышлары һәм башка буга тиклем булгандары ла, әлегеләре ла, киләсәктә буласактары ла, улар халыктың исендәге ресурсларын уята. Димәк, кәсепчеләр бу яһәттән артасак та. Әлбәттә, артып торасак. Менә язучылар да терелеп китәсәк, терелеп бүгендән үзе һөҗүмтә бирүчеләр дә бар бит инде. Мәсәлән, хәзер менә
алдыбызда Агыйдел журналы ята 6 ханлы. Унда безнең клуб агзабыз, Башкортстан Язучылар союзы агзаһы подполковник Махмуд Салимов Башкорт аты турында күп хикаяларын, эсселәрен, хатирәләрен язган. Уның айрым китабы сыгып ята, шулай бит Башкорт аты. Хәзер ошо әсәрләр китап булып Мәскәүдә сыгып ята. Улар хәзер кайтып итәчәк август айына. Димәк, бүтән тирә-якта әле без кымжып торабыз, кузгалып торабыз, хәрәкәт итәбез. Менә бездә лә Бородинога сакыргандар. Былтырда, элекке елда, анан электә һәр вакыт регулярно йөреп тордык. Унда безгә дәүләтебез, хөкүмәтебез Бұл хәрби тарихи реконструкция, шулай бит, Бородино яланындагы 1812 елгы Ватан сугышында еңүбез исәбенә итләп. 12 елга 210 ел элек булган Наполеон темаларында без эшләйбез. Анда башкорт атын менеп яшәйбез. Менә мин нимә дип әйтермен? Республикада башкорт атына игътибарды дәүләт җитәкчелеге без игътибар итеп күтәреп ебәргәс, безнең дә дәртләребез артты. Элек без Мәскәүдәге Бородино фестивалендәге реконструкциялар без төрле пародаларга, токымдагы төрле кулыбызга килеп эләккән аттарды менәйник бит. Нинди ат өйрәтелгән шуны алай диген. Нимәне бирәләр шуны менәйник. Үзебез апармайник. Менә инде хәзер шулай игътибар аткас, безнең дә фикеребез тузыла. Бездә ипподром Акбудат ярдәмендә, авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәмендә рөхсәттәр алып, уларның ярдәмен тоеп, уларның техник ярдәмнәрен, профессиональ ярдәмнәрен нык тоеп, былтырга тиклем, быелга тиклем дип әйтәйек. Һәр вакыт шулай эшләп килдек. Башкорт тукымдарын махсус машинага тиеп алып барып, шунда катнашып, без бүтән халыкларга үрнәк күрһәттек. Калмыктарга үрнәк күрһәттек. Хәзер алар безнең арттан эяреп килә башлаганнар унда үзләренең аттары менән. Менә ул яхшы үрнәк, ул тиз тарала. Тиз алалар аны үрнәк итеп. Без ошо йолаларда хакларга тиешбез. Һәм без быел да өметләнеп торабыз. Бик ябай булмаган шарттарда ла ошо үзебез менә быел 5 шарт атты минең һорауым буенча ипподром җитәкчелеге килтерде кырагай аттарды, өйрәтелмәгән аттарды. Буквально 3 яшьлек улар уже яшьтәре лә арып киткән. Шуларда мин март айынан башлап матур гына, тасылды гына егетләрне сакырып, һирәк кенә егетләрне сакырып, яйдың уртаһына тиклем кулга ялаштырып, мендерлек хәлгә yetkердек. Үзебезнең ярларны халып, үзебезнең аны югандарды кийдердек. Кавалерия ярлары халып өйрәттек, матур итеп. Бородинога әзерләнәбез. Башкорт аттарын 3 ел, 4 ел подряд без ипподром ярдәмендә Липецк өлкәһенә Шаймаратовларны күрһәтер өчен, уларның дивизияның тәүге һугыш урыннарына ла йөрттек бит. Без республикабызда җәмәгать оешмаһы буларак башкорт атын сит өлкәләргә сыгаручыларның апарып күрһәтүчеләрнең, йөртеп күрһәтүчеләрнең, уны менеп күрһәтүчеләрнең, костюм белән күрһәтүчеләрнең төп өлеше булып тора. Безгә әле альтернатива юк республикала. Илдар Гендулович, бу фестивальдә, Башкорт аты фестивалендә кәсепчеләрнең ярышы гына түгел, ат сабыштары ул мотлак буласак. Менә ошо яһәттән ат сабыштары фестивальдә нинди булырга тиеш? Беләбез, Башкорт аты ул кыска дистанцияга түгел, күбрәк зуррак дистанцияларга йөгергәндә, сапканда үзенең бүтән булган осталыгын, хезмәтләрен күрһәтә. Атты һынап карау, уның торышын күрү, ул ярышта, турнирда һынап карау менән билдәләнә. Шуның өчен ат сабыштары үткәрелә. Шуның өчен генә үткәрелә ат сабыштары. Аттарды һынап карар өчен. Ләкин мин менә бүген хәзер утырам һөйләшеп, зоотехник булып түгел, ветеринар врач түгел, атты менеп йөрүче буларак. Атты бүген кавалерия һәм менеп йөрүче сифатында күз алдына китереп, үземнең фикеремне әйтәм. Һәм минең фикер нинди? Фикерем шулай. Башкорт атының ат булып яшәүенең, йылкыһының ат булып яшәү сифатын тагыла киңәйтер өчен Тәрәдә Башкирия уеннарын кыш көнендә үткәрергә кирәк, яй көнендә үткәрергә кирәк, уны туктатмаска, аны яңадан терелтергә кирәк. Ягъни яй һәм кышта булырга тиеш. Һәм Башкорт аты фестиваленең өлештәрен, вариацияларын республиканы зональ 4-5 булмаһа ла 3-4 зоналарга бүлеп, төньяк, көнбайыш, южный яктарына ла бүлеп, зональны үткәреп, төбәктәрдә киңәйтергә кирәк. Урманлы, таулы зоналарда ла үткәрергә кирәк. Далалы, асык урында яктарда ла зауралыла булган күк үткәрергә кирәк. Чөнки
республиканы билеп алырга кирәк ошо тема менен. Чөнки башкорт атаның тукымы ул бер генә төрле түгел. Мына аттан алалатыга калалатыга дигән кебек башкорт әйтеп куйган бит халкыбыз. Безнең төрле подвидтар күп. Шишмә районында тиздән башкорт аты Әлбәттә, ошо Шишмә районында ат үзәге була дигән, башкорт аты үзәге була дигән фикер, ул ошо фикерләрдән күптән инде дәүләт документларына кирип, хәзер инде сәскә атып торган, бөреләнеп торган фикерләр бит инде. Башкорт халкы өчен ат нимә ул? Ат булмыш. Вот. Без башкорт халкы аты бетә үзелә югалачак. Корты бетә ул да югалачак. Без бай халык. Ләкин байлыгыбызды әләф итәргә тиеш түгелбез. Кадерләп документаль рәвештә, көндәлек тормышка әйләндерергә тиешбез. Менә безнең реконструкцияга без көндәлек тормыш дип әле әйтә алмыйбыз. Менә без үземнең күзлектән әйтәм инде. Без аны эпизодически кирәк вакытта аны киенеп атка менеп китәбез. Хәзер менә башкорт атына менеп реконструкцияларда катнашып йөрүзе Мәскәү яктарында ятлап алдылар. Хагынып көтүп торалар, сакырып торалар. Ләкин аттарда йөрүтү процессында техника кирәк, сыгымдар кирәк. Алыс арага йөрөткәндә алар осып бара алмай. Аларды машинага тиеп барырга кирәк. Бу һәттән республика ярдәме тыя. Менә шуның өчен дәүләт хөкүмәт җитәкчелегенә, шәхсән республика җитәкчелегенә, ипподром җитәкчелегенә, авыл хуҗалыгы министрлыгына шәхсән рәхмәтләремне тәкърирләп әйтергә фурсат тиһинен итеп утырам. Чөнки улар булмаһа, без быга тиклем башкорт аттарын Бородино, Мәскәү өлкәһенә, Липецк өлкәһенә алып барып җиткерә алмас идек. Был бер кешенең эше түгел, был дәүләт эше. Дәүләт мәдәният, халык мәдәниятен дәүләт шулай курсалап ярдәм иткән өчен генә без шулай барып җитештек. Һәм бүген горурлы рәвештә шунда булдык, монда булдык дип әйтеп утыралар күкрәк киреп. Рәхмәтебездән сиге юк. Рәхмәт әңгәмәгезгә, һезгә лә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялы Башкортстан Республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре, Акбулат ипподромының ат спорты һәм ипподром тарихы музее хезмәткәре Илдар Шаяхмәтов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.